Исәнмесез, кадерле дуслар. Бүген без сезгә 55 ел гомерен Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленә сарыф иткән Татарстанның халык артисты Шамил Әхмәтҗановтан мастер-класс тәкъдим итәбез. Исәнмесез, Шамил абый? Исәнме, Рамил. Менә әле әйтеп киттең, менә Шамил абый 55 ел гомерен шушы Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбленә сарыф итте дип. Менә шуны доказывать итәргә минем күкрәгемдә медаль бар. Менә шуны миңа пенсиягә чыккач бүләк иткәннәр иде. Медальләрем бик күп булса да, күкрәгемдә минем шушы җыр һәм бию ансамбле тора. Димәк, сезнең өчен бу медаль иң кадерлесе. Иң кадерле медаль. Чөнки минем бөтен яшьлегем шушында үтеп китте. Малай булып килеп кирдем, бабай булып чыгып киттем. Менә шундый хәлләр, Рамил. Шамил абый, сезнең инде профессиональ осталык турында сөйләшүгә керешкәнче, әйдәгез әле бераз гына кыскача сезнең туган төбәгегез турында сөйләшеп алыйк. Әлхәмдүлиллаһ дип әйтим, минем туган төбәгем Казан арты Арча районы. Шамил арттырып әйтә дип әйтмәсеннәр, чөнки Минтим Шәриф миңа һәр вакытта да Шамил сен бит Тукай малае ди. Чынлап та. Мин Тукай Кырлайдан бик ерак яшәмим. Мин гомерем буенча үземнең шушы калбимдә Тукайны йөртәм. Мин аны бик күп әсәрләрем беләм. Менә бер генә әсәрен әйтеп китсәм дә, ул бит иң зур дөнья буенча иң атаклы шагыйрьләрнең берсе. 27 яшендә шул кадәр безнең Татарстаныбызга гына түгел, бөтенләй татар халкына, Россия халкына, СССР халкына нинди мирас калдырган Тукай бит ул. Менә бер шигырь бар. Күзгә каракка яраткан кызларга дигән. Юкка күзгәгә каранма, һәр җирен килгән матур, булса булыр синең кеби мисли җәннәтләрдә хурлый. Рамил. Шамил абый, менә сез шул кадәр шигъри җанлы кеше, димәк сезнең күңлегезгә, җаныгызга шушы шигърият, сәнгать балачактан сеңгән. Әлбәттә. Мин кичкенәдән бу бит авырлыкны кичергән кешенең һәр вакытта да күңеле аның ничкә дә һәм йомшак табыла. Кичкенәдән мин татар халкының бик тә узын матур җырларын башкара торган идем. Әйтик, асыл ярларында, Хафизәләм иркәмдәр, ишкәкче картлар бик сирәк башкарыла торган җырлар. Һәм шушы җыр, татар халык җыры мине гомерем буенча озата барды. Ансамбльдә дә шулай булды. Гел татар халык көйләрен башкарырга тырыштым мин. Чын Тукайча. Сөйләвемдә шуңа күрә. Мин бит бер вакытта, менә хәзер кайсы вакытта утырам, телне бузып сөйләшүчеләр дә бар. Минем гомерем буена телне бузганым булмады. Тукайча сөйләштем, Рамил. Димәк, шушы сәнгатьне ярату, Тукайча сөйләшү сезне инде безнең данлыклы коллективка, Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленә алып килде. Шулай бит? Әлбәттә, музыка училищесын бетерүгә мине Александр Сергеевич шушында килергә агъвалады. Ульяновскида. Москвада декада булды, 67 елда, апрель айында мине студент буларак алып киттеләр шунда бергә. Ульяновскида миңа прослушивание ясадылар. Да, шуннан Александр әйтте. Шамил, бер кайда барма, әйдә ансамбльгә диде. Оннан соң укырга да бармадым. Укырга барырга вакытым да калмады. Бүтән шушы әйтәме шул Александр Сергеевич әйткәннән соң бүтән яшьлегемне шушында бирдем ансамбльгә. Һәм ялгышмадым да. Яшьлегегез генә түгел, бөтен гомерегезне багышладыгыз безнең шушы коллективка. Ансамбльнең 85 еллык тарихында сезнең 55 еллык иҗади эшчәнлегегез бар.
Менә шушы 55 еллык иҗади эшчәнлек чорындагы үзегезнең осталыгыз белән әйдәгез әле безнең халкыбызны, тамашачыларыбызны таныштырыйк әле. Сез гомумән татар халык җырлары белән бәйле. Әлбәттә. Татар халык җырлары сезнең тормышыгызның терәге. Минем школа ул. Сезнең мәктәбегез. Мәктәбем ул минем. Мен шул халық жырларынан башка тора алмыйм. Чөнки бик күп композиторлар жырларын биреп карадылар миңа. Мен аны шын татар халык көенә әйләндердем. Син үзең беләсең инде. Менә шушы хәтта гомерем буенча куркып торган Рөстәм Яхинның жырларын башкарырга мен аны куркып йөрдем. Әмма дә ләкин ул миңа соңында мәрхүм соңгы жырларында 8 әсәрен миңа бирде. Һәм мин аны шушы халык шаңга әйләндердем киләрен. Ишке дөньям шундый. Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамблендә нинди әсәрләр башкардыгыз? Аларның барысын да санап китсәң инде, бик яратып башкарган җырым бар иде хор белән Усакайлар, татар халык кие. Бу Сорнай мыңында шунда кертә алам. Чөнки шын халык әсәренә әйләнде ул. Анда бар иде Алмаз Манасыйфның Муса Җәли сүзләренә Хәдичә бар иде. Татар халык җыры Кара урман. Сонасаң хәзер бик күп инде ул. Бик күп вакытны алыр. Әйе, чыннан да. Һәм менә инде сез шушы коллективта 55 ел иҗат иткәч, сезнең инде укыту системасы да барлыкка килгәндер, шулай бит? Сезнең үзегезнең укучыларыгыз бар, сезнең шушы татар халык җырларын өйрәтү буенча үзегезнең күнекмәләрегез бар. Менә хәзер берничә алым белән безнең тамашачыларыбызны да таныштырып китегез әле. Рамил, чөнки мен бу яшьләрне өйрәтүгә бик күп гомеремне сарыф иттем. Аннары 12 ел мин Казан музыка училищесында да укыттым әле. Нәкъ менә шушы татар җырларын өйрәтү өстендә эшләдем. Ялгышмадым, Аллага шөкер. Менә бер кызны әйтер идем, монда Нәфисә Назарова дигән. Мен ул кыз белән бик күп конкурсларда катнашка туры килә аның белән. Ул бик күп лауреат исемнәрендә алды. Мин аңа бик күп татар халык җырларын өйрәттем. Менә шул Нәфисәне күрсәтик әле. Вәсфи Камилә Кәй дигән бер җыр бар. Менә тыңлап карагыз. Рамил, бу бик сирәк башкарыла торган җыр. Минем хәтеремдә мин радиокомитетка бик еш йөргән кеше һәм караган кемнәрнең элекке җырчыларның бөтен репертуарларын да бик яхшы беләдер идем. Миңа шушы башкаручылар арасында филармониядә художество җитәкчесе булып эшләгән Илгиз ага Мәҗитовның язмасы бар иде. Шуннан ул миңа күңелемә кирип калды. Ул консерватория битергән иде инде. Менә күпчелек шуның алымнарын кулландым мин. Менә Илгиз ага Мәҗитов та башкарды. Гөлсем апа Сөләйманова, Мария Рахманкуловалар. Менә шушы җыр, аның сүзләре дә бик ошады миңа. Узын түгел ул, 2 генә куплеттан, шушы 2 куплет шушы җырның күпме мәгънәсен ачып бирә. Менә Нәфисәгә шул җырны өйрәттем мин. Задушевную песню должна быть. А где грудь? Где грудь, где сердце? Нельзя же говорить, пой от всего сердца. Отсюда пропусти, а не так поверхностно, что так. Опустись в грудь. Я всю жизнь слушал Зыкину Людмилу. Вот таких певец, да? Это словами я передать не могу ее исполнение, потому что мы вместе выступали, мне посчастливилось даже вместе выступать в Кремлевском
зале в Москве, концертном зале. Я стоя вот так вот слушал, пой широко и глубоко. Давай попробуем. Аппақ етіп кірлер юдың, салдың біләкәйіңе шул. واسفي قاملك يملا دخانية. زكايم üzülgen zakayimne bilemedin güzel Чуть подвижнее. kayim üzülgen zakayimne bilemedin güzel kayım. Неплохо, интонация хорошая. Молодец, Рахмет. молодец. Хорошего предела нет, говорят. Так ведь? Могло бы, конечно, еще лучше, если ты еще да, у тебя возможности есть. Другой раз старайся, чтоб туда, а не так, чтобы топить вот в этом месте, да, ощущать грудь. Вот я как говорю, чтоб грудь пел. Желаю удачи. Рахмет. Сізге де. Шамил абый, сезнең репертуарыгызда татар хатын кызлары исемнәре белән аталган җырлар бихисап. Моның берәр сәбәбе бармы? Бар, Рамил. Әгәр дә ул дөньяда хатын кыз булмаса, бөтенләй дөньяның да яме булмас иде. Тормышның да шулай. Тормышның да бөтен яме хатын кызда. Мен шуңа күрә менә 50 елдан артык үземнең хатыным белән, Хәләҗевтем белән яшим. Ихлас күңелдән яратып яшим. Хатын кызны мен бик ихтирам итәм. Шуның өчендер минем репертуарда бик күп хатын кызларга багышланган җырлар булгандыр. Әйтик, Фирдәүскәдер, Хафизәләм Иркәмнәрдер, Уракчы кызда шуңа күрә исемсез булса да, моны санап бетерә торган түгел. Әгәр дә саный башласам, буларның 1-3 сәгатькә сузылган булыр Рамил. Минем репертуарда алар бик күп. Мин аларны гомер буенча ихтирам иттем, хатын кызны, яшендә, улысында, хатын кызсыз тормыш юк, яме юган. Шулай килешәм сезнең белән, Шамил абый. Инде хәзер әйдәгез сезнең педагогик эшчәнлеккә күчик. Менә сезнең укучыларыгыз арасында нинди танылган шәхесләр бар? Мен аларны хәзер, Рамил, исәпкә алып торганым да юк инде. Әйттем бит инде. Мин 12 ел Казан музыка училищесында укыттым. Мен ул вакытта укыганда анда бик күп җегетләрне, кызларны лауреат айттым төрле фестивальләрдә. Аның консерваториядә укганнар да бар иде. Казан музыка училищесында укганнар да. Шуларны
Гомерем заяга үтмәгән икән дидем. Бик күп лауреат иттем миналарны. Менә монда әле шушы Нәфисә Назарова дидек бит инде. Әле бер уйласаң, шын татарча әйтсәң әле ул Назарова түгелдер. Нажар Нәҗми дигән шагыйрь бар Башкортстанда. Ул Нажарова булгандыр аны. Ул Зихар әфәнде рус алфавитында юк, шуңа күрә ул куйганнар Назарова дип. Мин бөтенесенә игътибар итеп яши торган кеше. Монда да менә шу Нәфисәне мин бик күп фестивальләрдә, конкурсларда лауреат иттем. Татар җырында да, татар моңында да. Әлфия Авзаловага багышланган конкурсларда да. Менә шуны карарбыз. Һәм Нәфисә Назарова инде сезнең укучыгыз, безнең ансамблебездә шулай ук инде сезнең иҗатыгызны дәвам итә дисәк тә дөрес була, шулай бит? Әйе, эш бар. Менә татар халык җырларын башкаручы яшь артистларга нинди киңәшләрегез, нинди тәкъдимнәрегез бар? Минем киңәшләрем иң беренче Рамил шул, Ходай Тәгалә аларга тазалык, саулык бирсен. Алар өметсез җегетләр түгел, бөтенесе дә менә дигән башкаралар, композитор әсәрләрендә, татар халык җырларында. Аларның мин өйрәткәннәре дә бушка китмәгән. Бармак белән мин аларны санап тормыйм. Алар җитәрлек һәм булсыннар алар. Исәнлек телим. Телебезгә куәт бирсен. Әгәр тел булмаса, татар җырының да яме калмый бит Рамил. Мине ул да борчый. Гомумән, безнең татар сәнгатенең киләчәге бармы? Аның киләчәге Рамил бездән тора. Татарның үзеннән тора. Әгәр дә син артык йомшак булсаң, гел бөтен нәрсәгә дә кул селкеп кенә торсаң, ул киләчәк булмый, өметсез булма дигән. Өмет белән яшик. Булыр, иншалла. Бүгенге мастер-класста тагын нинди җырлар тәкъдим ителәчәк? Монда Сәрвиназ дигән җыр, мин аны яшь вакытымда үзем дә башкардым инде. Аннары уракчы кыз бар. Аннары менә Нәфисәнеке бар, Васпи Камилә. Мәдинә Кәйдәе синең башкаруда. Анысын да миңа өйрәтергә насыйп булды. Rayhan ismin kimler kuygan sinile kürep kim tuygan Rayhan ismin kimler kuygan sinile kürep kim duygan. Aferin. Aferin. Şun мәгънәсендә җырны аңлыйсың, җырның içine кирип, мәгънәсе белән, bütün нюанслары белән, bütün фортысы белән башкарасың. Миннән сиңа Фатиха.
Зүлфәт, жырлағанда, міне, меңа шиғырны оқып бере алмайға? Күн аяз. Жоқ, күн аяз, келе яз. Выделяйдым бит, акцентировать сильную долю. Бұл не да, сен күн аяз. Дугл, у тебя не звучит там. Поднимись, там тралялям пой. Во. Здесь. Небо посмотри, чтоб получилось эхо. Эхо. Если звука не будет, когда ты поешь, это уже не песня, это не получится. Пой. Башкаша по-другому объяснить я тебе не могу. Ты хороший парень, ты поймешь. Голосистый, хороший. Держи звук. Вот, на носочках. Вот, посмотри. Я пою, приподнимаюсь. Вот опора у меня на левой ноге. Поднимаюсь, поднимаю правую. Пой выразительно. Больше ничего не надо. От души. Для себя пой. Не для тех, кто тебя слушает. Пой для себя. Вот это получится песня. Давай послушаем. Не торопясь. Хороший дикция, полный звук. Күн аяз, келе яз, шешекке көміліп, сенде келсер наз, шатлықлы күн күні. Приглашай. Сенде келсер наз, шатлықлы күн күні. Сенде келсер наз, шатлықлы күн күні. Почти хорошо. Но не до конца, конечно. Ну, у тебя есть возможности, не дави на звук. Что у тебя это произвольно летал звук. Звук выдавливать нельзя. Выталкивать нельзя звук. Это произвольно должно быть за счет дыхания. Ощущай дыхание, набери сюда под грудь. Вот положение. Я почему так говорю? Я много слушал всех выдающихся и наших русских оперных певцов. Но вот ты спросишь у меня, какой у меня самый любимый певец мира? Марио Ланца. Это мой самый любимый певец. Молодец. Улыбайся, живи. Зульфат, концовка не дави. Уходи на пиано. Как вот тебя нет, исчезни. Иди, в туман, иди. То есть, получается, повторить. Теряйся в тумане. Вот идет звук. Подумай. Мертвым звуком нельзя заканчивать. Ты уходи, попрощайся с кем-то, кто тебя слушает, с теми. Понял? Давай. На звук не дави. Рука тряслась просто, когда пел. У тебя не дави. Это народная песня, не опера где-то. Сенде келсер наз,
шатлықлы күні келік. Дотягивать надо звук. Прикрывай чуть. Бек! Шатлықлы күні келік. Бек, бек. Прикрывай чуть-чуть звук. Сені де келісер винас, шатлықлы күні келік. Это лучше. Намного лучше. Афарин. Филирую звук. У боксеров есть такая система. Боксеров учат так, как будто вот ударь и уходи. Но не так, чтобы уходи, чтобы не бесследно уходи, чтобы у тебя след остался. Пой. И чувствуй сильную долю. И держать темп. Ты танцуй. Внутренне танцуй. Anladın? Давай. Ой, урағын салып ең башыма, құяш нұрларынан нұр алдың. Құяш нұрларынан нұр алдың да, салқын шишмелерден су алдың. Құяш нұрларынан су алдың. Құяштан кетсек ярай ма? Слова перепутал. Анса не важно. Самое главное дикция. Ты четко говори, как итальянец, чтобы тебя трещали все зубы. А ты чуть-чуть веловато говоришь, формируешь звук. Ты формируешь звук за счет рта. Четко говори сюда. Па. Па. Понятно? Ой, урағын салып ең башыма, құяш нұрларынан нұр алдың. Құяш нұрларынан нұр алдың да, салқын шишмелерден су алдың. Құяш нұрларынан нұр алдың да, Уходи. салқын Уходи. шишмелерден су алдың. Исключительно хорошо. Еще лучше могло быть. Ну, тоже хорошо. Чисто. Я же не забывай. Говори слова четко, что не надо мямлить. Хорошо? Спасибо. Молодец. Менә әйтегез, әлеге Мәдинәкәй җыры турында аерым тукталып үтик әле. Мин ансамбльгә килгәндә, әлеге җырны дөресен әйткәндә белми идем. Һәм менә шушы җырны
миңа сез тәкъдим иттегез. Бу җыр нәрсә турында? Бу татар кызының язмышы турында керә. Әйтә бит соңында, еламала бәгырем, ник елыйсың? Бер без генә түгел ил белән ди соңыннан. Бу бик күләмле җыр. Бу башкорт татарларының җыры бу. Үзенчә мин беләм, ачыкладым мин аны. Ул башкарыга да бик авыр. Ул мин аны үзем башкармадым. Чөнки минем уже яшьлек арттарак калган иде. Аннары менә Ходай Тәгалә сине күрергә монда насыйп итте. Син укып бетереп монда килгәч, сиңа багышладым ул җырны. Ул бик күләмле авыр җыр. Диапазоны да зур. Ул җырның һәр вакытта да диапазоны күпме киңрәк булса, тыңлаучыга да, аның критигына да бу бик тә яхшы тәэсир итә торган җыр. Менә рөхсәт итсәгез, әйдәгез әлеге җырны мин хәзер башкарып карыйм әле. Агач башкайлары бөгелә сыгыла Мәдинәкәй гөлкәй бөдрә шәш әкрен генә искән җил белән Яламалай җаныем ник ялыйсың Мәдинәкәй гөлкәй бөдрә шәш бер-без генә түгел ил белән бер-без генә түгел ил белән. Монда бит бу җырда Рамил әйттем бит, драматизм да көчле. Монда мәхәббәт дигән нәрсә дә көчле. Бу җырда бөтенесе кагыла. Монда беләсеңме, менә җил, давыл булган шикелле, бөтен ичке дөньяң шушыннан менә булай итеп саным, булай итеп алып. Начар түгел, әйбәт. Синең дә хәзер бит инде барыр. Ничә еллар эшлисең хәзер монда?
Мин инде әлеге коллективта 25 ел хезмәт итәм. О, субханалла. Сез менә шушы безнең татар халык иҗатының, татар җырларының зур сандыгы дип әйтәсем килә сезне. Сез белмәгән татар халык җыры юктыр. Сез җырламаган татар халык җыры юктыр. Сезнең бит инде радио фондында, телевидение фондында күпме язмаларыгыз саклана. Менә шушы язмаларыгызны, шушы җырларыгызны яшьләребезгә тапшыру өлкәсендә сезнең эшегез бик зур. Сезнең хезмәтегез әйтеп бетергесез. Менә шуның өчен сезгә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Үз исемемнән һәм инде безнең ансамблебез коллективында иҗат итүче барлык артистлар, барлык яшь артистлар исеменнән бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт, Рамил. Менә бит ул тормыш шундый иде бит ул. Менә мин гомерем буенча шикләнеп калмадым татар җырларын башкару белән. Әлбәттә мин рус җырларын да башкаргаладым. Бигрәк тә Украина якларына барган вакытта. Минем мәхәббәтем һәрбер халыкның сәнгатенә мин бер дә читтәшеп карамадым инде. Күпме Урта Азия халыкларының җырларын башкардым. Казакныкында, кыргызныкында, түркмәнникендә, хәтта таҗикларныкында. Аларның телләре авыррак, чөнки аларда фарсы теле. Фарсы теле безгә читрәк бит. Түркләрнең җырларын менә без бик күп фестивальләргә барадырык. Төркиягә. Бер дә яшерен батыр түгел, дөресен генә әйткән вакытта шушы Туна җыры белән дә миңа хәтта исем дә куштылар. Осман Паша дигән. Һәрбер фестиваль 25 коллектив җыела торган юк Төркиядә. Иң соңгы номер буладыр минеке. Менә шуңа күрә бер Истанбулда бер концерт вакытында ансамбльдә 25 кеше бардык без. Ни өчен әйтәм мин аны? Бер татар халык җыры белән генә, татар композиторлар җыры белән генә түгел. Бөтен дөнья халкының җырларын өйрәнергә кирәк. Бөтен мөмкинлек барында. Мине бит шуңа күрә Истанбулда концерт вакытында Төркиядә калырга да әхваләтләр. Калыгыз дип. Иң бай кешеләрнең берсе булырсың диделәр. Байлыкта гына менә эш. Менә зирәгә үтмәгән гомер Рамил. Синеке дә шулай. Син бик тырыш җегет. Миңа синең белән эшләве бик кызыклы булды. Бик тиз эләктереп аладыр яң. Аннары синдә бер инде каршылыклар юк. Арада шәкертең белән яхшы дуслык булырга тиеш. Иншалла менә бу бардыр дип уйлыйм безнең. Дус яшик. Амин, шулай булсын Шамил абый. Әле тагын озак еллар дус яшәп, тату яшәп, безнең татар халкы өчен, татар сәнгате өчен үзебезнең иҗатыбызны күрсәтеп, милли гырыф-гадәтләребезне күрсәтеп, милли мәдәниятебезне күрсәтеп яшәргә насыйп булсын. Җанып киеп яшәргә язсын. Шулай язсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Үзеңә рәхмәт. Безнең бүгенге мастер-класста үзенең 55 ел гомерен Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленә сарыф иткән Татарстанның халык артисты Шамил Әхмәтҗанов катнашты.